Сәлам, дуслар. Менә самоизоляция вакытында нишлибез инде? Урамга чыгарга мөмкинлек булгач, хотя бы су алып керәбез хәзер. Аннан соң мин сезгә күрсәтәм, бу су белән нәрсә эшләсен. Яме? Киттек. Детский площадка, балалар площадкасында бер кеше юк. Шуңа күрә, ну, әз генә күнегүләр эшләп алып була. Минем иң яратмаган күнегү, упражнение, подтягивание на перекладине. Ну, эшлисе кирәк инде. Җитәр. Бүген җилле көн, но кояшлы, рәхәт. Урамда бар рәхәт инде. Көннәр буе өйдә утырганнан соң. Ха, суны тутырабыз. Менә монда ике подъезд. Тегесеннән чыктым, менә монысыннан. Ха, менә монысына керәбез. Менә без җыяу. Менә дигән шәп күнегү. Дуслар, менә шулай җыяу менә без. 11 этажга хәтле. Менә шундый нагрузка белән. Киттек. Все, менә җиттек. Вот рәхәт кайда. Хөрмәтле дуслар, барыгызга да сәламәтлек телим. Авырмагыз. ТНВ каналын карагыз. Болгар радиосын тыңлагыз. Очрашырбыз.